Эфирда хәбәрләр программасы студияда Адилә Бирханова исәнмесез. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Православие динен тотушы зәйлеләр кашману юласын башкарды. Зәйнең музыка мәктәбе укучыларына Казан укытучылары мастер-класс үткәрде. Бигеш авылындагы Калимуллиннар хуҗалыгында җылы як хайваннары ишәкләр яши. Район буенча традицион халык җыеннары башланды. Очрашуда алар җирлектәге проблемаларны күтәрә, үзләрен борчыган мәсьәләләрне турыдан-туры җитәкчелеккә әйтә. Шундый чираттагы җыелыш Яңа шәһәр микрорайонында да үтте. Яңа шәһәр микрорайонында яшәүчеләрне нәрсә борчый, биредә нинди эшләр башкарылган, шул һәм башка мәсьәләләр хакында район җитәкчелеге катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы Разиф Кәримов җыенда катнашучыларны ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, Зәйнең социаль-икътисади үсешенә йомгак ясады. Шулай ук яңа 2023 ел планнары башкарыласы төзелеш эшләре хакында сүз барды. Район башлыгы үз чыгышында илдәге вазгыять, Зәйдән мобилизацияләнгән ир-атларның гаиләләренә төрле ярдәм чаралары турында сөйләде. И до сегодняшнего дня все вопросы, поднятые и мобилизованными, и их семьями, они решены. Значит, организовано десятки рейсов гуманитарной помощи мобилизованным солдатам и жителям Лисичанска, доставлено в общей сложности 70 тонн товаров первой необходимости. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән яңа шәһәрлеләр халыкка төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Шәһәр урамнары буйлап йөрүче сугбаетлар мәсьәләсе, ташландык файдасыз торучы гаражлар һәм башка проблемалар турында сөйләшүләр алып барылды. Шулай ук микрорайонда оператив хәлләр, янгын куркынычсызлыгы, санитар-эпидемиологик хәл торышы каралды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре. 19 гыйнвар православие динен тотучыларының изге көне Кашману крещение бәйрәме. Бу көнне шәһәр районның барлык ширкәүләрендә келәүләр үтте. Алар суны изгеләндерделәр. Безнең төшерү төркеме дә изге Зәйне әйләнеп узу юлындагы изге чишмәгә барып, керәшеннәрне күркәм бәйрәмнәре белән тәбрикләп кайтты. 19 гыйнварда православие динендәгеләр зур Кашману бәйрәмен билгеләп үтте. Бәкедә су коену юласын үтәргә теләге булганнар быел да изге чишмәгә килде. Изгеләндерелгән су алырга биредә озын чиратлар хасил була. Күпләр бит кулларын юып, шишмә суын савытларга тутырды. Исән саулык телим инде бөтен кешегә дәген бәйрәм белән. Шундый бәйрәм. Менә суга килдек. Юк, моннан Зәйдән. Элек-электән бу көнне кешеләр изге суга ашыга, чөнки аның шифасы күп авырулардан арындыра, сауыктыра диләр. Анна Тылкина шишмә суында коенып чыккан инде. Хәзер су алырга чиратта тора. Исәнлек, саулык өчен, тазалык өчен инде балаларыма әйбәтлек телим, яхшылык булсын, җылыларыбыз тыныч булсын, сугышлар туктасын дип, шундый теләкләр белән килдем мин монда бүген. Беренче тапкыр килүем. Бик рәхәт булды. Бәйрәмнәр белән бөтен халыкны даган. Җылларның тынычлыгын бирсен, Ходаем, шулай матур булсын һәрвакыт. Исән саулык үзен бирсен, рәхмәт шулай итеп оештырган кешеләргә. Матур гадәт буенча изге чишмәгә район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие динен тотучыларны һәм барлык зәйлеләрне Кашману бәйрәме белән котлады. Когда будем желать друг другу выйти пожелания, на 23-й год пожелаем только 2 пожелания. Это всем здоровья и, конечно же, большой победы нашей России. С праздником вас! Озакка сузмыйча дин әһеле Сергей Атакай суны изгеләндерү юласын башкарды. Господь, просвещение мое! Изге чишмә бәкесендә коенучылар өчен уңайлыклар булдырылган. Көн дәвамында махсус хезмәтләр халык иминлеген кайгыртып кизү торды. Әлеге бәйрәмгә ел саен ныклап әзерләнәләр. Быел да чишмә тирәсенә боздан каш ясап куелган иде. Кашману төненнән соң бәкедәге изгеләндерелгән су тагын 3 көн шифалы үзлекләрен саклый диләр. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.
Зейді ел сайын Кошману бәйрәменә алдан әзерләнәләр. Быел район буенча 3 урында барлык шартлары саналган махсус су коену урыннары булдырылды. Халык иң күп җыела торган Изге Шишмә янәшәсендә талантлы сынчы Фазыл Шияпов ясаган боз композициясе кунакларны каршы алды. Зей рәссамы скульптор Фазыл Шияпов Кошману бәйрәме узачак Шишмә тирәсендә боздан композиция ясый. Икенче ел инде ул ясаган сын изгеләндерелгән бәкедә кыйнырга килүчеләрне каршы да ала, матурлыгы белән таң калдыра. Әлеге фигура Фазыл Шияповның махсус макеты буенча башкарыла. Уртадагы основной элемент ул нематериальный. Вот безнең Аллага шануларыбыз ул bir mezgilde biz uylagancha, tilagancha tigi Akaymovkalı tarelkada bir kimde getirip bermey. Менә бу да аның мәгънәсе шунда. Биеклеге 2 метрлы композициядә кош сурәтләнеп, ике яктан бозны чокып фәрештәләр ясалачак. Боз кисәкләрен исә Зей елгасыннан китергәннәр. Изге Шишмәгә килүчеләрне олы көндә Фазыл Шияповның композициясе рухландырып, бәйрәм кәефе өстәр дип ышанып калабыз. Искәртеп узабыз, Кошмануда район буенча 3 урында махсус су коену урыннары булачак. Изге Шишмәдән кала тагын Александр бистәсе һәм Әлкин авыллары шишмәләрендә чумылдыру урыны ясалган. Кошману юласын үтәү өчен барлык шартлар да бар. Киену шишену урыннары каралган. Моннан тыш иминлекне тәэмин итүгә махсус хезмәтләр җәлеп ителәчәк. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зей балалар музыка мәктәбенең Баян классында Нәҗип Җиханов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе доценты Антон Попов мастер-класс үткәрде. Һөнәри осталыклары белән генә уртаклашып калмыйча, Зей тамашачысына матур концерт программасы да тәкъдим иттеләр. Зейнең балалар музыка мәктәбенә йөрүчеләргә дәресне бу көнне башкала укытучылары үткәрде. Нәҗип Җиханов исемендәге Казан дәүләт консерватория доценты Антон Попов Баян классына йөрүче Богдан Миронов белән аерым шөгыльләнде. Сделаем такими же ровненькими, как и все. Пам-пам-пам. Теперь смотри, там написано стаккато. Вот это усилие, ты очень активно. Если мы говорим стаккато, что это отрывисто, вот хочется отрывисто. Там-пам-пам, легкость какой-то. Мастер-класста укытучы инструмент төзелеше, тавыш һәм тембр, тавыш чыгару, уенның төп алымнары турында сөйләде. Богдан ноталарны уйнау техникасын бик яхшы үзләштергән. Аның 4 рәтле баянда уйнавын консерватория укытучысы бик югары бәяләде. Дәресләрдән соң халыкара конкурслар лауреаты Казан дәүләт консерваториясе укытучылары һәм студентлары ансамбле Зей тамашачысына үзләренең матур концертын бүләк иттеләр. Бигеш авылында яшәүче Мәхсүмә һәм Кифая апа Кәлимуллиналар үзләренең хуҗалыгында 2 ишәк асырый. Йөк ташу хезмәтен башкарырга җайлашкан хайваннарны биредә аның өчен әлегә файдаланмыйлар. Әлегә авыл балаларының күңелен күреп, урам буйлап утыртып йөртәләр. Әҗәйгә таба махсус арба ясап, аларны эшкә дә җигәргә уйлыйлар. Күп чыгара бит. Хәзер. Народу много дисемники. Хуҗа Насретдин мәзәкләре ашагына таныш булган ишекне хәзер хәтта Бигеш авылында да күрергә мөмкин. Әниле кызлы Кәлимуллиннар хуҗалыгында алар 2. Җылы хайваннарын исә Мәхсүмә һәм Кифая апаларга танышлары алып кайткан. Ишекләрне китерәбез без сезгә диләр. Алар әзрәк торгач сөйләшкән китерәбез хәзер ишекләрне диләр. Китерделәр. Берне генә китерик дигәне 2 бездә ди. Bir üzüne de kalsa sizde de kışkırır bizde de. Lütfisinde getirdik değiller. Хуҗалары малларга яратып мальчишка, малайлар дип эндәшә. Яратмаслыкта түгел бит, акыллы һәм тыныч хайваннар. Без барында ишәккә генә хас булган авазны ишетеп булмады. Хайваннар берсен-берсе югалткач кына иа дип эзли башлыйлар икән. Ашауга да сыйланып тормыйлар, баллы ризыкларны яратып ашыйлар. Ә менә суга исләре китми ди хуҗасы. Алар калганлыгын ашыйлар. Сыерлардан калган ашан ризык белән җыеп, аяк астын чистартып, ашап йөриләр. Ишәкләрне күпләр сәерсенеп, ни өчен асырыйсыз дип аптыраталар икән. Шәһәрдән кайтучы оныкларга уенчык урынына алар. Балалар белән дә дуслашып беткәннәр инде.
Йөк ташу хезмәтен башкарырга җайлашкан хайваннарны биредә аның өчен файдаланмыйлар. Авыл балаларының күңелен күреп, урам буйлап утыртып йөртәләр. Ә җәйгә таба махсус арба ясап, эшкә дә җигәргә уйлыйлар. Сено возить лаверса и этот самый навоз возить, все делать. Потихоньку будем привыкать. Они трудолюбивые, они выносливые, они возят хорошо. Я же говорю, но они любят вот людей, они ручные же. Келимуллиннар хуҗалыгында тагын 2 сыер, бузаулар бар. Җәй көз күпләп күркәләр, тавык, чебеш асрыйлар. Ишекләргә кадәр берничә атлары да булган. Менә шулай матур һәм күңелле яшиләр авыл җирендә. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.